Хәйрле кеш, Интер каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева бүгінгі чарылышның төп темалары. Шәһәр юбилейы алдыннан матурлана. Үз вакытында бик матур булган мәчетне яңартып, төзәтеп, инде Радмир Билеев мәчетләр төзелеше һәм ремонты белән танышты. Эпидемия сезонына әзерлек. Татарстанга гриппка каршы вакцинаның беренче партиясе җәй ахырында кайтачак. 2 миллион сумнан артык акчасын югалткан. 18 яшьлек Түбән Камалы мошенниклар тузагына эләккән. Ремонт тәмамлану хөрмәтенә бәйрәм. Корабельный урамындагы 30-нчы йорт ишек алды республика программасы буенча яңартылды. 5 килограммлы таш кабак үстергәннәр. Туган як газетасы баш мөхәррире мул уңыш серен ачты. Түбән Каманың 60 елыгына шәһәрдә күп кенә объектлар яңартылачак. Исемлектә 35-нче микрорайонда төзелә торган Аккаен мәчете белән Красный Ключ бистәсендәге мәхәлләдә бар. Беренчесе өр-яңадан торгызылса, икенчесендә төзекләндерү эшләре башланган. Радмир Билеев җитәкчелегендәге махсус комиссия эш барышы белән танышты. Тулырак алдагы материалда. Красный Ключ бистәсендәге мәчеттә техника тавышы тынмый. 31 ел элек торгызылган мәхәлләдә бу беренче зур ремонт. Аны яңартуга Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин, шәһәр мэры Радмир Билеев һәм эшмәкәрләр дә кушыла. Махсус комиссия фасадны, манараны һәм территорияны яңарту буенча фикер алышалар. Әгәр дә халыкка кирәк икән, әгәр дә алар омтылалар икән, әлбәттә безнең абруйлы абзыларыбыз дип әйтәбез инде монда шул изге эштә катнаша. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәтләре яусын безнең менә шул Айдар Рәишкә. Ул монда инде төрле шундый шәхесләрне китертеп, без монда инде бер җылышны үткәрдек, Аллага шөкер. Аллаһның рәхмәтләре яусын, Рафис Миневалевич та хәзер катнаша башлады. Инде монда безнең өстебездә хәзер бу үз вакытында бик матур булган мәчетне яңартып, төзәтеп, инде ишек алды булсынмы, кешеләргә керү җайлы булсынмы, бөтен яктан аны матур итеп, шулай тәртипкә китерү. Планда бинага газ кертү, металл киртәләрне куаклар алыштырачак, ә яңартылган мәчет Красный Ключ буенча яңа туристлык маршрутына керәчәк. Ремонтны кышка кадәр төгәлләргә планлаштыралар. Без инде барсына да Аллаһтан сорыйбыз. Ике дөнья бәхетен, гаилә бәхетен, тынычлыкны, иминлекне барсына да Аллаһ иншалла гаиләләргә тормышка инде эшләрендә уңышлар бирсен барсына да. Аллаһ иншалла инде бу мәчетебез Аллаһ йорты киләчәк көннәрдә безнең күмәк уртак ярдәм белән ишектән капкаларын ачсын иде кешеләргә. Монысы 35-нче микрорайонда төзелә торган Аккаен мәчете. Бинада тәрәзәләр, ишекләр куелган. Төп эшләрнең берсе гыйбадәт йорты ишек алдына брусчатка җәю. Хәзер хәйрия акциясе бара. Белгечләр исәпләвенчә, 1 квадрат метр мәйданны төзекләндерү өчен 4000 сум кирәк. Мәчетне шәһәрнең 60 еллыгына файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Гөлия Нигъматуллина, Булат Зиганшин, Интер яңалыклары. Радмир Билеев юл ремонты эшләре барышы белән дә танышты. Химиклар проспектында комплекслы төзекләндерү бара. Белгечләр урман урамыннан Корабельный урамына кадәрге юл участогын яңарта. Аның озынлыгы 5 чакрымга якын. Проект кысаларында юл эслеген яңарту белән бер рәттән яңа тротуарлар һәм велосипед юллары төзү, өстәмә яктырту системасы урнаштыру да каралган. Субай урамында ремонтның беренче этабы тәмамланган, биредә 700 метр озынлыктагы юл яңартылган. Бордюр ташлары урнаштырылган. Киләсе сезонда тагын 550 метр юлны төзекләндерү планлаштырыла. Быел Түбән Кама районында безнең ишек алды программасында исәпкә алып, юлларны ремонтлауга 4 миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән.
18 яшьлек түбән Камалы мошенникларга 2 миллион сумнан артык акчасын күчергән. Зыян күрүче сөйләвенчә, алдакчылар башта үзләрен курьерлык хезмәте вәкиле дип таныштырган һәм СМС аша килгән кодны әйтергә сораган. Соңрак цифрлы үсеш министрлыгы хезмәткәрләре исеменнән шалтырату килеп ирешкән. Видео элемтә аша куратор күрсәтмәләр биргән. Егет өйдә булган акчаларны җыеп, мошенниклар күрсәткән счетларга күчергән. Әлеге факт буенча мошенниклык мәдәсе буенча җинәят эше кузгатылган. Август ахыры сентябрь башында Татарстанга гриппка каршы вакцинаның беренче партиясе кайтачак. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министры Альмир Абашев хәбәр итте. Прививка беренче чиратта балаларга, йөкле хатын-кызларга, укытучыларга һәм 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә ясалачак. Табиблар әйтүенчә, вакцинация мәкерле чир белән көрәшүнең иң нәтиҗәле ысулы. Ныклы иммунитет барлыкка килсен өчен профилактик чараны ноябрь аена кадәр күрергә киңәш итәләр. Быел Татарстанда 2 миллионнан артык кешегә гриппка каршы прививка ясатырга планлаштыралар. Бу республика халкының 60%-ын тәшкил итә. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Корабельный урамындагы 30-нчы йорт күзгә күренеп үзгәрде. Безнең ишек алды республика программасы ярдәмендә биредә юл өслеге яңартылды, яңа эскәмияләр, шүп савытлары, яктырту баганалары урнаштырылды. Шулай ук машина кую урыннары киңәйтелде. Балалар өчен заманча уен һәм спорт комплексы барлыкка килде. Төзекләндерү эшләре тәмамлану хөрмәтенә зур бәйрәм оештырылды. Кунаклар өчен китап күргәзмәсе, осталык дәресләре һәм төрле уеннар үткәрелде. Бәйрәм җыр биюләр, күтәренке кәеф һәм җылы аралашу белән үрелеп барды. Чара Татарстанда җәй проекты кысаларында узды. Туган ян газетасының баш мөхәррире бакчасында зур таш кабак үстергән, аның авырлыгы 5 килограммга якын. Гаҗәп уңышның сыры бик гади ди Фәрит Имамов. Дөрес һәм җитәрлек су сибү, чөнки үсемлек дымны ярата. Сез уңайнан сезнең дә бакчагызда мул уңышыгыз булса, фото һәм видеоларыгызны ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф төркемендә көтеп калабыз. Менә бу таш кабак минем бакчамда үсте, ана минем хатыным үстерде, тәрбияләп, шундый зур булып үстенде ул. Без аны ел сайын утыртабыз бакчабызда, һәм мул уңыш җыеп алабыз һәр ел сайын. Көн сайын су сибәргә кирәк, яхшылап су ярата инде бу үсемлек. Һәм төрле зурлыкта, аны кечкенә вакытта да төрле ризыклар пешереп ашарга мөмкин, салат ясыйбыз кышка инде, икралар ясыйбыз. Тәрбияләгәндә бакчада бөтен җимеш тә үсә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1:00 һәм иртәнге сәгать 6:00 кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.